Гәрәй Рәхимне соңгы юлга озатырга каләмдәшләре, хезмәттәшләре, аны хөрмәт иткән дуслары, иҗатын яратучылар килгән. Барысы да мәрхүмне тормышны сөюче, яшәү көче бирүче, ихлас кеше дип искә ала. Тукай бит заманында әйткән, мин куеп куйган шагыйрь генә түгел, җәмәгать эшлеклесе һәм дипломат тәлә дип. Менә безнең бу сүзләр инде турыдан-туры Гәрәй Рәхимне Тукайыбыз белән чагыштыру булмаса да, ул аның җисеменә, аның исеменә, аның гамәленә туры килә торган сүзләр бу. 50 елдан артык иҗат итеп, Гәрәй Рәхим халкыбызның ихлас мәхәббәтен яулаган әдип. Үзе керәшен Григорий Родионов, әмма иҗат тәхәллүсе буларак ул Гәрәй Рәхим исемен ала. Аңа шагыйрь Хәсән Туфан шулай киңәш итә. Менә ди, синең ди шигырьләреңдә бер мәлендә китап булып басылып чыгачак ди, мин аңа ышанам ди. Әгәр дә китап булып басылып чыкканда, китапның тышында аның авторы Григорий Родионов дип куелган булса ди, бу китапны ди татар укучылары русчадан тәрҗемә дип уйларлар ди. Ләкин ди шын татар шагыйре булу өчен тәрҗемә белән шын татар шагыйре булып булмый ди. Язучы, шагыйрь, сценарийлар остасы булудан тыш Гәрәй Рәхим татар балалар поэзиясе антологиясын төзүдә катнаша. Татар поэзиясе антологиясын төзи. Рус телендә чыккан әдәби энциклопедик сүзлекнең татар-башкорт өлешләренең авторы булып тора. 17 ел буе Дәүләт Советының мәдәният һәм милли мәсьәләләр комитеты аппаратында эшләгән. Аның ярдәме белән без мәгариф турындагы законны да әзерләдек, кабул иттек. Аның ярдәме белән мәдәният турындагы законны да, милли мәсьәләләргә кагылган законнарны, телгә кагылган мәсьәләләрне һәммәсендә әдәбият, сәнгать, мәдәният, милли мәсьәләләргә, мәгарифкә кагылган bütün законнар аның ярдәме белән эшләнде. Ул бер вакытта да үзем мин керәш дип кычкырып йөрмәде бит. Мин татар дип кычкырып йөрде. Ул шуңа күрә безгә барыбер якын иде. Менә татарлыкны яклады. Татар бердән булырга тиеш. Без мишәрләргә, керәшеннәргә, типтәрләргә бүленергә тиеш түгел диде. Ул миңа шуның белән минем өчен ул ягы белән дә кадерле. Ул да җиңел гомер кичерде дип әйтеп булмый. Ләкин ул кешеләр арасында кайгысын да йотып, шат күңелле булып, кешеләргә яшәү дәрте өсти торган кеше иде. Ул безнең бик озак еллар татар милләте исән калган вакытта аның иҗаты да безнең татар халкының күңелендә булыр дип өметләнәм. Бәхил булу Гәрәй. Гәрәй Рәхим быелның июлендә үзенең 80 яшьлегенә керәшен дәмәкләре, мәзәкләре исемле китап чыгарды. Ул шул уңайдан безнең тапшыруга интервью бирде. Бар фикер уйлары халкы һәм аның язмышы турында иде. Татарның ислам динендәге татар белән христиан динендәге керәшеннәрнең арасында туган тел бердән-бер. Аларның туган телләре бер. Һәм аларның әлбәттә Идел буенда яшәгән башка халыклар белән уртаклыклары телдә генә түгел әле, яшәү рәвешендә дә чагыла. Аның әсәрләре инглиз, немец, поляк, монгол, венгр, төрек, украин, казак телләренә тәрҗемә ителә. Киләчәк буын өчен бай мирас булып тора. Ул исән чагында ук иң халыкчан язучыларның берсе булып танылды. Фәрүзә Мәҗитова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.